Иң беренче укытучының тоткан ролен күтәрергә кирәк. Әгәр дә укытучыны өйгә кайтып гаеплиләр икән, мин 100% гарантия бирәм, бу гаиләнең киләчәге юк. Киләсе ел Россиядә остазлар һәм укытучылар йылы дип игълан ителде. Мөгаллимнәрнең абруен күтәрү, аларга ихтирамны арттыру мөһим ди министр. Шул ук вакытта төп проблемаларның берсе булып кадрлар кытлыгы тора. Математика, физика, химия, рус һәм инглиз теле укытучылары җитми. Урта белемлеләре мәктәпләргә бара әле, ә югары белемле укытучыларның нибары яртысы гына һөнәренә тугры кала. Мы не можем закрывать даже целевые места. Без әлегә максатчан укыту программасы буенча да урыннарны тутыра алмыйбыз. Бу программа 2016 елдан бирле гамәлдә. Әлегә безнең республика югары уку йортларында 765 студент билингваль тармакта белем ала. Имтиханнарын яхшы бирүчеләр 15 000 сум стипендия алып укый. Әмма мондый шартларда яшьләрне бүген артык кызыксындырмый. Бер урынга 2 кеше, бу бик аз. Но сказать, что 10 человек на место, я сейчас пока не могу. Мәгариф илкүләм проекты буенча зур эш башкарылган. Якынча 3 миллиард сум акча мәктәп, балалар бакчаларын төзекләндерүгә, яңа җиһазлар алуга, авылга күчкән яшь белгечләргә ярдәмгә тотылган. Шулай ук Тукай районында 100 урынлык мәктәп, Яршаллыда 500 укучыга каралганы төзелә, 117 авыл мәктәбенә кирәкле җиһазлар сатып алынган. Бөгелмәдә балалар технопаркы, Алабугада IT-клуб эшли башлаган. Киләсе елга Яршаллы, Казан, Арчада мәктәп салырга җыеналар. 2 миллиарда рублей на ремонт школ и детских садов республики. Мәктәпләр һәм балалар бакчаларын төзекләндерүгә 2 миллиард сум акча каралган. Бу зур сумма. Әмма безгә җитми. Биналар күп. Аларга заманча яңа шартлар кирәк. Әмма программаларның гамәлдә булачагы безне шатландыра. Авыл җирлегендәге укучылары аз булган мәктәпләрне саклап калуда төп бурычларның берсе дә Илсур Хадиуллин. Район хакимиятләре белән берлектә Арчадагы Түбән Аты, Урта Сәрдә, Яңа Кишет, Урта Бәрәзә һәм Кукмараның Балыклы авылындагы шундый белем йортларын эшләтеп киләләр. Ә менә Менделеевск районы Турай авылында бинасы иске булу сәбәпле мәктәп ябыла. Бу бит татар мәктәбен ябып, рус мәктәбенә күчерергә дигән сүз түгел. Димәк, без аңа башка вакытлыча булса да альтернатив шартлар тудырырга тиешбез. Бу безнең бөтен районга да кагыла. Һәрбер район хакимияте башлыгы үзенең мәктәпләрен, башлангыч мәктәпме ул, төп мәктәпме, урта мәктәпме, ул аны белә. Һәм белгенгә күрә тәкъдим ясый. Шуңа күрә минем әти-әниләрдән сорыйсым килә. Менә мәктәпне ябалар дип кенә әйтеп кенә гаепләргә түгел, бергәләп фикер йөртергә кирәк. Тагын бер бурыч укыту әсбапларын федераль реестрга кертү. Бу эш республикада 2018 елда башланган. Узган ел дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев бу эш әкрен бара дип белдергән иде. Министр Илсур Хадиуллин әйтүенчә, озак эшләнсә дә нәтиҗәсе бар. Мәсәлән, быел татар телендәге математика дәреслекләре реестрга керергә тиеш. Татар теле һәм әдәбияты буенча 89 әсбап инде анда урын алган. Закон нигезендә безнең әсбапларны да кулланып укытырга була. Без татарчасы белән укытабыз, русчасын да укытабыз, без аларны бастырабыз. Хәзер без куркып утырабыз икән, федераль исемлеккә кертелмәгән, шуңа бастырмыйк, ярамый дип. Аңлыйсызмы, ярамыйга карамый дип әйтүем түгел. Biz аны закон нигезендә алып барабыз, ләкин ул ахырына җитмәгән. Илсур Хадиуллин әйтүенчә, мәгариф тармагында проблемалар күп, әмма аларны шишу мөмкинлеге дә бар. Республика хакимияте ярдәм итеп тора. Киләсе елга Татарстанда мәгариф музее булдырырга телиләр, укытучылар паркы төзелергә мөмкин. Шулай ук рус теле, әдәбияты, тарих, география фәннәреннән федераль укыту программасына күчү каралган. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.